Сағат 12-нен 2-ге тиклем, 110 кеше катнашкан, 20 балалар бақсаһынан тей, иң көп катнашкандар Березканан тей, біздің Асқардан бетінде Сулпылар, Солнышко, Янгельский тей, Чебурашка тей, Целинный, Теремок тей, 9 кеше. 82% тәрбиесілеріміз, 5 һәм 10-дан да көбірек іш стажы бар екенлігі бик һәйбәт күрһәткес. Демәк, тәҗрибәле дип аңлайық. Бына Тимак, устагихе кызыл, тимакек, кызыл тугул, әмма устагихе максималь нисек булырга мөмкин булыр ине. Зәңгәрейхе күге бездәнсә нисек бар. Выявленный уровень тип күрәбез инде. Һәм артан киттек. Бына шулай итеп карасак, организация педагогического процесса дошкольной образовательной организации тибездә. Насар тугул, яртыгына күбрәк күрәбез дип яхшы. Технологиялар мәнен белгән негатив танышыр кирәк, зыян юк. Нормативно-правовые основы дошкольного образования стандарты, профстандарт педагогана өйрәнәсәк бер. Психолого-педагогические основы дошкольного образования шулай ук бына 50 тирәһе. Бул да насар түгел, бына артта проценттар бирелгән. Күрәгезсә, артабан киттек. Төп максат тел мәрүхтәрү дип әйттек тә, аралашырга өйрәтәбез дибез. Һәм коммуникатив компетенцияларды үстерү буенса, бына бында ошондай бүлектәр буенса һезгә тест сораулары тәкъдим ителгәйне, балалар фольклоры 50 тирәһе сама менән күрәбез. Лексикологияны һәйбәт беләбез, башкортса һәйбәт һөйләшкәстер инде ул 60-тан күбрәк, сак кына 60 фольклор 50 самаһы. ИКТ компетенциялар иң йомшак урындардың береһе, әмма әзерәк ликбез үтте, әлеге мастер-класстар алдарак булһа, мөгаен күбрәк булган булыр ине әйбәт. Диалектология 50 самаһы насар түгел дип әйтәйек. Иң авыр тойылган һораулар түбәндәгеләр һезгә. Балалар фольклоры 3-4 төркемгә бүленә. Дөрес төркемде һайлап алырга. Мына бында 4.5% кеше генә дөрес яуап бирген. Нинди уен фрагменты бирелгән? Балалар туңарак яһап тезелешеп утыралар, һамаклайлар. Без инек, без 12 кыз инек, бая бик күп итеп укыныгыз моны әйбәт. Батга төштек май ашанык, келәткә керлек май каптык, капта куп, тимер йоп. Капта куп дип, исеменән үк күренеп торган, да 13 кеше 11.8% билгеләй алган. ИКТ компетенциялар буенса, ИКТ компетенциялар тикшерү дигәндә, безнең орфография буенса ла һораулар бар ине, һәм менә бында байегет дигән сүздең язылышын. Хәстәге сәгыйдулла байегетте уйлап утырганыгыз. Әйе, шуңа күрә нык уйлаганыгыз, кагыйданы онытып утырганыгыз. Кагыйда буенса шулай, әмма псевдонимы тегеләй инде. Бармактарга иләһе исемле башкортса Янфрәтте ниндәй YouTube каналы тәкъдим итә. Тибездә бында ла шулай ук 14 кенә кеше дөрес яуап биргән. Артабан закондарды белеүегез буенса китте нормативны правовые основы дошкольного образования, основной принцип ФГОС тигәнгә 8 кеше дөрес яуап биргән. Азырак, әлбәттә. Целевые ориентиры предполагают формирование у детей на этапе завершения дошкольного образования предпосылок универсальных учебных действий. Тип шулайок 11 кеше йыйылган халыктың 110-ның 16-ы 10%-ына дөрес яуапты билдәләгән. Технология дошкольного образования шулайок 10% дөрес яуап бирә. Процесс обучения чтению, членение нимә дип 10% кына безнең 11 кеше шулайок. Кити паравитинде слогтарды белеу буенса. Так, какой прием обучения используется на втором этапе ознакомления детей с живописью? Тейбезде.